Тапшыру devam итә һәм бүген безнең студияда эксклюзив рәвештә туры эфирда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов. Исәнмесез, хәерле көн. Хәерле көн. Исәнмесез, кадерле дуслар. Чын күңелдән менә бүгенге мөмкинлек белән сезнең белән аралашырга мөмкинлегебез бар. Татар радиосы белән танышабыз. Монда бик матур, яхшы яшь коллектив. Һәм безгә барыбызга да татар кешесенә үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне, динебезне, тарихыбызны сакларга кирәк. Һәм татар радиосы бу эштә бик күп зур өлеш кертә. Һәм барыбыз да бергә булсак, без көчле булабыз. Барыбызга да уңышлар, исәнлек, саулык. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич. Сәламнәрегез бармы? Бәлкем кемгәдер зур дип сәлам юлларсыз. Барыгызга да исәнлек, саулык.